Хәерле көн, хөрмәтле милләттәшләребез! Бүген безнең студиябездә кунаклар. Алар ерак араларны якын итеп килгән, Финляндиядән килгән милләттәшләребез, Финляндиядәге Исламия җәмгыяте җитәкчесе Гөлтән Бәдретдин һәм андагы Исламия җәмгыятенең актив әгъзалары Сөем Низаметдин һәм Бәхия Саламетдин. Без һәрвакытта да Финляндиядә яшәүче татарларны мисал итеп, үрнәк итеп китерәбез. Яхшы яктан үрнәк итеп. Менә шунда туып, шунда яшәп яткан татарларыбыз үз телебездә, ана телебездә матур итеп сөйләшәсез. Рәхмәт сезгә менә туган телне, татарлыкны саклаганыгыз өчен. Чын күңелдән. Э, әйтегез әле, менә туган телне ничек саклап калырга була чит җирдә, чит мөхиттә? Җиңел эш түгел. Әйтергә кирәк, җиңел эш түгел. Э, ят мохиттә яшәгән вакытта инде ул җирнең, инде мәмләкәтнең теле инде мәктәпләр буенча, радио, телевизор буенча инде көчлерәк була. Ләкин дә өйдә дәвамлы магнитофон кебек дәвамлы кабатлап-кабатлап сөйләү бер төп. Ә менә сез үзегез сөйләшәсез, балаларыгыз, оныкларыгыз сөйләшәме? Сөйләшә. Әйе, дүрт оныгыбыз бар. Татарча сөйлиләр, финча сөйлиләр, инглизчә сөйлиләр, шведча сөйлиләр. Әйе, әмма безнең белән татарча сөйлиләр, әни-әтиләре белән. Бәһия бик яхшы мисал. Бәһия ханым бездә безнең ислам җәмәгатенең урынбасар рәисе. Димәк, бездә ислам җәмәгатенең башында ике хатын утыра. Әйе. Ә Бәһия ханымның кызы үзе фин швед белән өйләнгән. Ләкин дә чынлыкта ике балала, ике балалары бар. Каспар ничә яшендә? Ун. Ун, ә Датара ун, 12. Мөкәммәл татарча сөйлиләр. Ул яктан әйтергә кирәк, мисал булып та ярты катнаш гаиләләрнең дә балалары татарча сөйли. Әни татар икән. Баладан да татар була. Бала да татар була. Әни бик көчле була бит инде. Әйе. Гаиләдә. Ул тырыша күбрәк тә. Диндә шулай ук. Диндә билгеле, әйе. Шулай, шулай. Менә Исламия җәмгыяте Хәзер сезнең оешып киткәнегезгә тарихка күз салсак, ничә ел Исламия җәмгыяте буларак оешып яшисез сез? Рәсми булып Финляндия Ислам җәмәгате 1925 нче елында корылды. Димәк, киләчәк елга 95 ел була. Алла бирсә. Без юбилейга барабыз икән әле Хельсинкига. Хуш килдегез. Әйе. Менә шушы еллар дәвамында без әйтәбез инде 800 гә кадәр халкыбыз яши Хельсинкида дип. Бөтен Финляндиядә. Әйе, бөтен Финляндиядә. Берничә шәһәрне исәпкә алганда инде. Хельсинки, Ярвенпә, Тампере, Турку, башка җирдә бик аз. Башка җирләрдә инде кечкенә, Коткада бер-ике гаилә, башка шәһәрләрдә шундый бер-ике гаилә генә. Менә сезнең җыела торган берәр чарагыз буламы? Берәр чара, бәйрәмме ул, табын артымы ул, менә бөтен татар бергә җыелган вакытыгыз юкмы? Бар, менә монда үткән атнаны гына бездә корбан мәҗлес ясалды. Анда бер сыер суелды, димәк, бер сыерга бит җиде гаилә катнашыла, иде исемгә нитеп була, чалына. Чалына. Анда инде безнең ислам бинабызда анда 300 гә якын шорба ашаучы килде. Димәк, бөтен халыкны инде инде кемнең хәленнән килде инде 300дән, уйлыйм, күбрәк тә иде, 300дән күбрәк тә. Шундый матур чара уздырдыгыз. Әйе. Савабы Ходай кабул итсен. Амин. Кемләр килә алмады, хаста кешеләр, аларга аерым кардәшләре аркылы җибәрдек ашлар. Шулай корбан шорбасы, корбан итләре. Менә бит халкыбызның гореф-гадәтләрен, динебезнең асыл сыйфатларын саклап яшисез. Менә чын күңелдән рәхмәт әйтәсе килә. Сезне күрәсе килә, күрешәсе килә, аралашасы килә сезнең белән. Сез бит инде менә үткәрә торган чараларыгыз шактый күп. Менә мәктәп башланып киттеме? Якшәмбе мәктәбегез бар бит сезнең. Мин сокланып кайткан идем балаларның шул якшәмбе мәктәбендә татарча сөйләшкәннәрен ишетеп, укыганнарын ишетеп Хельсинкига барганнан соң. Башлады. Менә бездә бит 7 яшьтән 15 яшенә кадәр инде ниләр, мәктәп, фин мәктәпме, швед мәктәпме, инглиз мәктәптә. Анардан соң, мәктәптән соң атнага бер яисә ике тапкыр мәчет бинасына килеп, дин дәресләр һәм дә ана тел дәресләре алалар. Аннары инде мишәрчә атнарас көннәрне инде бездә балалар бакчасы. Анда инде 3, 3 яшьтән 6 яшькә кадәр кечкенә балаларга анда һәр атнарас көн ни балалар бакчасы тәртипләнә. Укытучыгыз кем? Укытучыбыз Камәр исемле, Иске шәһәрдән, Төркиядән асылында, Казанда татар телен укыган һәм дә әле бездә Һелсинкида яшәп, безгә татар телен өйрәтә. Үзе дә татар бит. Үзе дә татар. Менә күпме бала җыела шушы мәктәпкә, якшәмбе мәктәбенә? Атнараз көне балалар бакчасына гадәттә алтыдан ун бала, әмма инде менә мәктәптә йөри торган балалар инде төрле төн көннәрне. Алар берәүләре баш көнне, бер буш көн, чәршәмбе көн, кочатма көнне җыелалар. Анда 4-6 бала группалар. Әйтик, бездә әле җәй кампы бездә иде, менә август аеның башында. Бер 10 көнлек һәр ел инде 40-50 елдан бирле бездә менә җәй камп балаларга тәртипләнә безнең андый укыта торган центрыбыз бар бер күл янында. Анда менә 17 бала җыелган иде. Татар балалары гына инде бу. Тик татар. Әйе. Әйе. Алар дигәне бөтен курса татар телендә. Анда шулай дин өйрәнә шулай. Рамил имам динне өйрәтте, Камәр малиме татар телне, Муса Малик музык. Музыка өйрәтергә дә кешегез соң бар хәзер. Бар. Менә Финляндия татарлары дип әйткәч, әлбәттә, без иң беренче күз алдына китерәбез менә Зәңгәр томан җыры белән килеп кергән башкарма Әйе. ансамбле. Менә алар Республика көнендә зур бәйрәмдә катнашып, үзләренең концертларын бирделәр. Менә шундый сагыну, җирсү белән көтеп алдык без ул концертны. Менә әллә кайларга алып китте аларның шул җырлаулары. Менә бүгенге көндә ул ансамбльнең хәле. Киләчәктә алар шундый концертлар тагын бирерләр микән, яисә ул менә 30 елдан соң бер сәхнәгә чыгып калу гына булды микән? Ничек уйлыйсыз? Сез дә бит шул концертны карарга килдегез Хельсинкида. Алар шул концертны монда Казанга килгәнчә Хельсинкида тәкъдим иттеләр. Анда да бик күп кеше җыелган иде. Аларның бит җырлары инде без инде инглизчә әйтәбез evergreen. Һәр вакыт яшел. Димәк, алар модадан чыкмый торган ниләр. Но үзләренең ансамблен санасаң бит анда инде 70 яшендәге дә бит инде артистлар катнаша, димәк. Алла бирсә, әле дә икенче 30 ел җырларлар. Шулай, шулай дигән өметтә калыйк. Әйе. Искиткеч сокландырырлык, менә җанга рәхәт бирә торган шундый музыка, шундый җыр, шундый көй агылды ул көнне. Рәхмәт менә шулай милли моңнарыбызны да саклаганыгыз өчен. Барыгызга Хельсинкидан. Финляндиядән. Аннан соң менә Йолдыз бар бит, Йолдыз төркеме. Ул ничек яшәп ята? Йолдыз инде, Йолдыз спорт клубыбыз, ул да 1945 елны корылган. Һәм дә үз эшен алып бара. Бездә бүленгән бит, бездә ислам җәмәгате күбрәк дини, дини укыту эшләр ягында, аннан безнең мәдәни оешмабыз бар, ФТБ. Ул инде безнең күбрәк мәдәни эшләрне алып бара, аннан спорт клуб Йолдызыбыз бар, ул инде спорт һәм дә хәрәкәт турында. Но бездә үзебезнең Йолдызның үзенең футбол командасы бар. Әлеге заманда инде бераз әвәл бит инде спорт футболда 11 уйнаучы гадәттә бар. Без әле кечкенә мәйданда уйныйбыз, чөнки бик күп һәрвакыт егетләре без бергә җыелып өлгермиләр. Әле шундый 7 кешелек группада уйныйлар. Аллага шөкер, кышын үткән кышны, мәсәлән, һәр кыш бездә спорт татил мәктәп вакытында бар, февраль аенда. Шунда үткән елны 51 аза катнашты. Күп булган. 4 көнлек нигә бер шундый мәктәпкә бардык. Анда инде төрле-төрле хәрәкәт, тимер аяклар белән каяклар шуулар. Монда Кызлар да, егетләр дә инде. Һәммәсе бит. Һәммәсе. Гаиләләр, балалар, кечкенә анда кем тели киләләр. Әле дә инде бу иншаллаһ, менә бездә бәлки бу октябрь аенда бөтенесе уйлаганча барса, инде Мәскәүдән Мәскәүдән имамлар футбол командасы килеп безнең Йолдыз футбол командага каршы дуслык уен уйнаячаклар. Кызык булачак икән бит бу. Иншалла. Алла бирсә, Мәскәү татарлары белән Финляндиядә яшәүче татарларыбыз футбол уйнаячак. Сез көтәсез инде моны. Сез тагын бер зур чара уздырырга җыенасыз бит әле Ризатдин Фәхретдиннең 160 еллыгына. Ну, шул, шул, э, шул уңай белән алар менә бездә Мәскәүдән имамлар һәм дә белгечләр килә, һәм дә бергәләп шул вакытта бергә семинар, конференц да тота тәртипләргә ниятебез бар, һәм дә бу футбол уенда шунда бергә булачак. Гөлтан ханым, менә сезнең кызларыгыз өчесе дә спортчылар. Алар Казанга универсиада вакытында да килеп, Бергәләп әле без алар өчен теге тавыш биреп алкышлап утырган идек. Ни хәлләрдә алар? Аллага шөкер, һәммәсе үз тормышында. Э, укуларын инде ике олырак кызым инде хәзер э, бетерделәр. Берсе э, малима булып эшли, икенчесе физиотерапист. Һәм дә бу иң кечкенәсе, ул әле мастерын, француз тел мастерын эшли. Һәм дә ул иң кечкенәсе монда университетка фин командасы булып эчендә уйнады. Шулай шул. Менә җәмәгать эшләре, хатын-кызлар өчегез дә җәмәгать эшендә эшлисез. Бу акча түләп эшләнә торган эш түгел. Сезгә менә ризамы гаиләгездә шушы эштә җиң сызганып йөргәнегез өчен? Әйтергә кирәк, бу инде эш инде гаилә эчендә кирәк инде кабул ителергә, димәк, әйтергә кирәк, әгәр дә һәммәсе кабул итмәсә, моны мөмкин булмас иде эшләргә. Ул яктан әйтергә кирәк, милли хис бөтен гаиләдә булырга тиеш. Шулай инде әйтергә. Әйе, шулай булмаса эшләп булмый. Юк. Менә сез Казанда, Татарстанда, менә Казан сезнең өчен нәрсә ул? Мәдәни үзәк. Бик матур Казан, яраттым. Әллә беренче килүегез? Юк, килгәнем бар, ама минемчә һаман да алынга табан бара, бик ямьле биналар, бик матур. Мин дә шул ук фикердә. Мин дә ун ел әвәл килгән идем. Әле мин әйттем, болар шундый алышынган, шундый ямьлеләйгән, мин әйттем, болар уга кечкенә Париж. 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 Рәхмәт. Инде менә безнең тапшыруыбыз ахырына якынлаша. Сезнең әйтергә теләгән теләкләребез, менә безне карап утыручы халкыбызга теләкләрегез нинди булыр? Татар халкына. Телегезне югатмагыз. Телне сакларга. Ул иң кәрәкле бер эш сезгә. Амин, шулай булсын. Бик зур рәхмәт сезгә. Без дә шулай сезгә Финляндия татарларыннан кайнар сәламларны китерәбез. Бүген безнең Очрашу урыны Казан тапшыруының кунаклары Финляндиядән килгән милләттәшләребез. Андагы Исламия җәмгыятенең җитәкчесе Гөлтән Бәдретдин, аның урынбасары Бәхия Сәламетдин һәм андагы актив әгъза Сөем Низаметдин булды. Ә мин Гөлназ Шәйхи бүгенгә сезнең белән саубуллашам.